Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Barşağızga da Allah-u Teala'nın selamı, yani iminligi, bereketi hem rahmeti erişseydi. Haminde en birinci rahmet aytasım kile, şunday kurkan meclisler uyuşturğanğa, muhtesibet jetekçiligine de, sizge de kilgen için Allah Teala'nı iske alırga, kaybir dini hükümlerini öğrenirge dep kilgen için haminde hiç şeksiz indi, bunda en birinci şulay biz en birinci ratta maqtarga tiyişi Allah Teala'nı, çünkü Allah gına bizni şuşunday Kurkan meclislerge jiberdi. Allah gına ko'ngillerimizde şunday his tuyg'ular tuydurdu. Kilim ali şunda tanıyım ali deb, bu Allah Teala'nın bir bo'lagi, ko'pmi do'stlar var, tanışlar var. Şulay bitinde alarga qaysidir televizor qarşında, qaysidir telefonda o'tira. Endi foydasız videolar, foydasız başka türlü narsalar qarab, amma Allah Teala mena bizga ko'ngilga soldi. Allah yurtuna kelalisin, tanlalisin deb, hali Allah Teala şu yurtga jiyiluvchilarga bek ko'p ajrlar va'da etgan. Bugungi kunda bigrek de bizga boyliqda yashasak da, aşağı ko'p kiyimlar ko'p, turli yaxshi mashinalarda yuribmiz, amma shunga qaramasdan ko'ngillarda bo'shliq, ko'ngillarda torliq. Ham Allah Teala aytam, şunday meclislerde indi men sizning ko'ngillaringizga tinchlik salam dey. Ham bigrek de bugungi kunda shunday fitnali, sınavlı zamanda bizga kerak ko'ngillarni davolarga. Hamda kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, hech kimda Allohning yurtuna jiyilib dey. Ve majtama qawmin fi baytin min buyutillahi dey, yatluna kitaballahi ve yatadarasunahu baynahum dey, illa nazalathum alayhim as-sakina dey. Kimda Allohning yurtuna jiyilib dey. Allah Teala'nın de sözlerini de öğreteyken diye ki özü okuyken de biz onların ko'ngillarına de tinchlik salırız de. Bunun kinde bigrek de aşağı üşüge qaraganda, şulay zatlı kiyimlerge qaraganda da şu tinchlik gerek ko'ngillerimizge. Yok bugungi iminlik qaşa başladı bizning aradan. Şu adam şunday meclislerde biz Allah'ını zikir etip Allah Teala bizge şu tinchliklarını bere. Alimine men har bir va'z başında silim, tağında ko'proq ihtibarlıroq tinglar için, şu meclisinin qadrini bilir için, hakim jiyintinda kelatiran hasan darajasida hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, kimde Allah yurtuna kelibdi, hamaning niyati bor deb bir xayrlilik o'ranu ekandi, yoki o'ratu ekandi, şu meclisde oxirina xatlik o'tirib, so'nggi minutuna xatlik deb indi. Shundan шығып кеткенде де аңады тулы хаж қылған кебек әжір yazılır dey. Bu hadisini indi бек сирәк кеше белә, әмма безгә аны җиткерергә кирәк. Чөнки өйдә тик утыруга караганда яки өйдән гыйлем алуга караганда мәчеткә килеп гыйлем алу ул күпкә фазилатлырак, өстенлерәк. Чөнки өйдә утырып, өйдә укып, андый әҗр алмыйбыз. Әмма мәчеткә килеп biz indi tulu haç kılgan kibik, kimdir indi haç kılırga mümkünçiliği yok, selametlik yağından indi, yaki finansığı yaqtan, amma şunda kelip biz əlimində şunda əcir alabız, ikinciden Allah Teala sözlerini öğrenəbiz. Bugün de bik mühim tema sayladım men, bugünkündə birak da fitneli zamanda köpməli bizge Allah Teala'nın sözleri bilen məlumat toplayız, turmuşumuzni tağın da bəxtlərə getirge, ham ahiretke özümüzni əzirlər için. Bu hiç şeksiz indi farz hacını üstümüzden düşürmeyi. Ama şunun kebek ecir bire. Buna elhamdülillah bunda indi köpü biz din tutuşular deyiginde dinimizni öğrenəbiz, Allah qoşqança ötərgə, yaşarga tırışabız. Ama bərabər qaybir yaqdan zayıflıklarımız var. Şulay bir türlü fitneler var. Şubuhatlar, şahvat taqriga gitmey şulay bit bizning bilen. Amma mena nishik son dinimizni saqlarga, dinde tagında nıq bulurga, şu fitnelerge birishmaske, mena şul turida сөйләшербез. Ham galimler mena şu aytganimcha fitnani
шушы сыналуны дейік инде. Ике түргә бүләделәр. Барды шубухат фитнәсе һәм шахват фитнәсе. Ике түргә бүленде. Шубухат дигәне ансы безнең уй фикерләр илми яктан бәйле. Шахват ансы гамәлләр белән бәйле. Ягъни ничек әйтеп, мәсәлән, шубухат дидек. Шубухат керә безгә төрле мәбу китаплардан, гәзитләрдән, анда телефоннан, интернеттан, шул ук дин мәсьәләләрендә булсынма, дингә һөҗүм бара бит инде, шулай бит, дин турында, диннең хаклыгы турында шик тудыралар. Коръәннең шынлап торып Аллаһтан ингән микән яки кеше язган микән дип сөннәткә каршы һөҗүм бара. Яни төрле гыйльми яктан керә һәм кеше шуның белән дине турында шикләнә башларга мөмкин. Шынлап та үлгәннән соң терелү бар микән, бу Коръән шынлап та хак микән, Аллаһ Тәгалә бар микән? Бу менә бу уй фикер гыйльми яктан керә торган инде шубухат. Ул күпкә куркынычрак шахват фитнәсенә караганда. Шахват инде ул бу мөмкиндә дә гамәлгә кайтып кала инде. Шул зина шахваты бар, ришват шахваты бар, берәр эш эшли алмыйсың икән, шахваткә бирелеп инде кемгәдер төртеп, кем беләндер сөйләшеп, ярамаган юл белән син шушы гамәлеңне эшләргә омтыласың. Шулай ук бар, сәүдәдән эш бармы икән, акча юк икән, безнең бар риба фитнәсе шулай бит. Шулай ук шахват гамәл монсы. Әмма галимнәр әйтә, менә бу ике фитнәнең дә иң хәтәре барыбер ди шубухат фитнәсе ди. Чөнки гамәлне син беләсең. Син бу гынах икәнен шулай бит төзәлергә тырышасың инде. Әмма шубухат кирсә ди, аны күңелдән чыгару ди күпкә авыррак, кыенрак ди. Бу мөмкиндә дә бит инде дин тоталар, әмма инде шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзен инде Аллаһ таләп иткәнчә, Пәйгамбәр саллаллаһу күрсәткәнчә, сахабалар яшәгәнчә аңламыйлар, төрле үз уйдырмаларына таянып инде, төрле хөкемнәр чыгарып, бу шулай булады инде, шубухатларга бирелеп, аны дин дип күрәләр, һәм шулай яшиләр. Һәм аларны дөрес итеп күргәч, шушы шубухаттан арыну күпкә читенрәк. Чөнки гамәлне беләсең, нинди генә булмасын, бу риба, бу зина, бу ришват, анда бу ялган. Аннан инде ахыр чиктә бәрбер аңлап, тәүбәгә килеп була, кытылып була. Әмма шубухат керә икән, Коръән мәсьәләсе буенча, хадисләр буенча, дин буенча монсыннан арыну күпкә читенрәк. Без әле хәле мисаллар белән дә карап китербез. Һәм шуңа да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, менә кеше адәм баласының күңеле диде, калбе диде, шушы шубухатлар янында дип инде, шахватлар янында ул бер мәсәлүл калб, мәсәлү риша ди. Калбның мисалы ди бер ни кебек, каурый кебек ди инде. Чөнки каурый, мәсәлән, җил чыкса төрле якка оча, шулай бит. Һәм кешенең дә калбе ди, әгәр дә диндә нык түгел икән, ул шушы каурый кебек җил кайсы якка оча, шул якка оча. Анда килде Коръәнчеләр, вот Коръән генә хак, хадисне алырга кирәкми дип шубухат сеңдерде икән, әгәр дә ул диндә төпле теге фундамент юк икән, шул җил тарафына очып китәчәк. Монда килде икән инде башка төрле әхилләр инде, башка тармакка чакыручылар. Булар сөйләде икән, моның шулай ук диндә теге ныклык юк икән, көчле база дигәне ул шушы тарафка ярып китәчәк. Һәм менә шуңа да безгә төрле тарафлардан да инде секталардан сак булыр өчен, җил чыккан саен бу якка да бәрелеп йөрмәс өчен, туры юлдан барыр өчен, шушы Аллаһ Тәгалә таләп иткәнчә безгә менә диндә нык булу кирәк. Һәм менә шушы диндә дә ничек булырга, ничек иманны сакларга, ничек динебезнең шушы асыл рәвешен ныгытырга, тақвалыгыбызны тагын да шушы фитнәләргә карамастан тагын да ничек үстерергә, без шуның инде кайбер сәбәпләрен алып китербез. Һәм менә без әйткән идек бит әле, шубухат дидек, ул гыйльми яктан булса, шубухат
гамәл ягыннан булса. Бу сәбәпләргә кергәнче менә монда тагын әле әйтеп китәргә кирәк. Менә дөрес гыйлем һәм шушы гыйлемгә таянып дөрес гамәл булганда гына без шушы фитнәләрдән имин булачакбыз. Һәм менә Фатиха сүрәсен барыбыз да беләбез бит. Менә анда да нәкъ менә шуны Аллаһы Тәгалә искәртә. Иһдинас сиратал мустақим, ягъни туры юлдан гына, туры хидаят юлыннан гына алып бар дип без Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз. Һәм шулай ук сиратал лазина ан'амта алейхим дип. Шушы юл белән ниъмәтләгән бәндәләрнең юлыннан алып барсаң иде дибез. Ягъни дөрес гыйлем шубхатларны үзенә кертми торган, җил чыкса да таш кебек бер урында тора торган, тиякка да буякка да ителми. Һәм инде гамәлләре дә төзек, шәһвәтенә бирелми. Һәм әйтә бит Аллаһ Тәгалә, шушы ниъмәтләгән юлын алып барсаң иде, һәм кемнәрдән кылмасын иде? Гайрил мәгъдуби. Иң беренче мәгъдуб. Кем ул мәгъдуб? Гыйлеме бар, гамәле юк. Шулай бит. Ягъни менә бүгенге көндә зур проблема. Бүгенге көндә әлхәмдулилла интернетта тулы китаплар күп, гәзитләр күп, шулай бит инде гыйлем бар. Әмма гыйлем белән яшәү юк. Ягъни гыйлеме бар, әмма кая шәһвәткә бирелеп инде начар гамәлләр кыла. Ягъни бүгенге көндә дә менә бу гыйлем туплау, информация җыюга кайтып калды. Шуңа да без дуа кылабыз менә шундыйлардан булмасак дип, мәгъдуб ачуы төшкән кешеләрдән. Һәм икенчесе нәрсә валаддалин, һәм адашучылардан. Адашучылар кемнәр? Гамәл бар, әмма гыйлем нигезендә түгел. Уйдырмалар белән, мин шулай дөрес саныйм. Миңа шулай әйткәннәр иде. Ягъни Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә бурһан белән, дәлил белән түгел, ниндидер инде хурафатлар белән диек инде уйлап чыгарган нәрсәләр белән. Ягъни шулай ук шубхатлар кертеп инде шәһвәт нигезендә ибадат кылу. Һәм менә шуңа да без шәһвәт кертмәс, шубхат кертмәс өчен дә шәһвәткә ияреп гыйлемсез уйдырмалар белән дә яшәмәс өчен безгә менә дөрес Аллаһы Тәгалә кушканча, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи өйрәткәнчә динне алып бару кирәк. Төрле тармакларга кирип китмәс өчен. Һәм моның инде менә иң беренче юлы диек, менә хәтта Пәйгамбәр, хәтлек Пәйгамбәр дә шушы калепне әйтә бит, кавры кебек дип. Тегендә дә, монда да шадип. Хәтта Пәйгамбәр, хәтлек Пәйгамбәр дә күп итеп нәрсә дуа кыла торган булган. Я муқаллибал кулуб, сәббит калби аля дини. Калепләрне ди, буручы, әйләндерүче ди, калебимне диндә ныгытсаң иде ди. Бу дуа бүгенге көндә тагын да актуаль. Тирә-якта күпме шубхат. Шулай бит, күпме бүленүләр. Гыйлем булып та белә шушы гамәл Аллаһка һәм Расулына сугыш белән чыгуын. Әмма нишлим соң инде ди? Шулай бит шәһвәтенә бирелеп, килешүләр төзеп, төрле акланулар табып, үзенчә инде дәлилләр табып, Аллаһ белән Расулына сугышка чыга. Белә зинаның харам икәнен. Коръәндә дә әйтелгән инде. Шулай шәһвәтенә бирелеп, Алла сакласын инде, шушы гынахка дучар була. Менә гыйлеме бар. Әмма нәрсә ишеген ача? Шәһвәт ишеген ача. Белә гайбәтнең харам икәнен. Но рәхәтләнеп ашый инде үләксәне. Белә гыйлем буенча шушы гамәлне эшләргә ярамаганын. Шәһвәт ишеген тагын ача, тагы кирип китә. Менә шушы ике ишекне ачмас өчен шубхат та, шәһвәт та инде
Безгә иң беренче нишләргә кирәк? Иң беренче динебездә нык булыр өчен Аллаһы Тәгалә һәр вакытта, чөнки Аллаһы Тәгалә ярдәм итмәй икән безгә шушы ишекләрне ябырга. Шубхат белән шәһват, шушы фитнәләрне. Аллаһы Тәгалә күңелләребезне дингә мәхәббәт салмый икән. Без үзебез генә булдыра алмый. Шуңа күрә дә иң беренче галимнәр әйтте, диндә нык булыр өчен, һава торышы кебек үзгәреп йөрмәс өчен, чөнки бар бит шундыйлар. Бүген бер төрле, иртәгә икенче төрле, шулай бит. Диндә менә туры юлда нык булыр өчен иң беренче галимнәр әйтте, нәрсә? Дуа, сорарга, ялварырга. Я муқаллибал кулуб, сәббит қалби аля диник. Коръәнгә дә карасак, Аллаһы Тәгалә менә Имран сүрәсенең 8-нче аятын алсак, бик күп аятлар бар, кая ул дуа кылырга чакыра. Раббана ла тузиг кулубана бa'da iz hadaytana. И Раббым бер Аллаһ дей, нәрсә дей? Безне хидаяткә күндергәннән соң дей, йөрәкләребезне хаклыктан тайпылдырма дей. Нәрсә дей аннары? Бa'da iz hada wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab дей. Чөнки син дей үзеңнең рәхмәтеңне безгә бирде, син бит иң хәерле бирүчеләрдән ди, бүләкләүчеләрдән ди. Ваххаб бирүче Аллаһы Тәгаләнең бер исеме. Шуңа да без һәр вакытта да Аллаһы Тәгаләдән ялварырга, сорарга тиешбез. Эй Раббым, менә бүгенге фитнәле заманда шәһват ишекләрендә, шубхат ишекләренә миңа япсаң иде дип. Менә кызганыч күпме кардәшләребез бар, мәгълүмат бар, ярамаганын да беләбез. Әмма шәһвәткә бирелеп инде гыйлемнең каршылыгын эшлибез. Менә бүгенге көндә безгә гыйлем белән яшәү җитми. Теге якны әйтеп булыр, гыйлемсез инде гамәл кылучылар, уйдырмалар, ниләр белән инде аларга шулай аңлатканнар, ирешкән дибез бит инде. Әмма бит бүгенге көндә гыйлем бар, әлхәмдүлилләh. Китаплар укыйбыз, тыңлыйбыз. Нәни кызганыч менә дин тотучылар арасында да белә ярамаганын. Пәйгамбәр саллаллаһу үрнәген күреп кеше дин кабул итә, исламга килә иде. Бүген көндә әйтәсең ки, ул намаз бит, беләм мин сезне. Аферистлар дип кайбер кардәшләр белән инде эшләргә куркып торалар. Алдалыйлар, килүшүләрен үтәмиләр. Белә Аллаһы Тәгалә килешүләрегезне үтәгез ди. Ул аятны да белә. Әмма инде шәһвәткә бирелеп, шулай бит шәһвәт ишегенә киреп, килешүләрен сакламый. Менә шуңа да без шушы ишекләрне ябыр өчен иң беренче Аллаһы Тәгаләдән ялварырга, сорарга, чөнки Аллаһы Тәгалә менә күп аятларда әйтә, әгәр дә ди, "Ва иза салака ибади анни фа инни қариб" ди, "Уҗиб ад-дa'вата да'i иза дa'ан" ди. Әгәр дә кулым минем ди, миннән сорый икән ди, үзенең хаҗатын ди, һичшиксез миннән дуасын ди, җавапсыз калдырмыйм ди, җавап бирәм ди. Сорыйк Раббыбыздан, ныгыт безне динебездә ди, хаклыкта булган гыйлем белән гамәл кылырга. Алимнар әйтте, әз генә гыйлеме булып шуның белән яшәүче күпкә хәерлерәк ди, күп гыйлемгә ия булып аның белән яшәмәүчегә караганда. Икенче сәбәп диделәр, диндә нык булыр өчен галимнәр Коръәнне өйрәнү. Чөнки Коръән шушы хидаятны күрсәтүче. Шушы Коръән күрсәтә безгә дөрес гыйлемне, дөрес гамәлләрне. Коръән укып кына, Коръәнне генә фикерләп, уйлап, без шушы шәһват һәм шубхат ишекләрен ябалабыз. Шунда гына безнең хаклык һәм дөрестлек, шуның белән генә без күңелләребезне давалый алабыз. Менә Коръән турында күп сөйләнә, укырга өйрәнергә кирәк дип, тәфсирен укырга, тыңларга кирәк дип. Әмма гамәлгә кайтканда киресенчә. Менә бик популярны кардәшләр арасында саморазвитие ди, тренинглар анда, психологлар, психология өйрәнәләр.
башка төрле теге максат кую, тегенгә ирешү, альхамдулилlah, теге дингә мишайтмый икән, пожалуйста дибез. Бу китапны укып чыктым, анда сөйләшү буенча, психология буенча бу китапны укып чыктым, бизнес буенча бу китапны укып чыктым. Сорау бирәсең. Кардашым, молодец, тырышасың, әмма берәр тәфсир укып чыктыммы әле? Аллаһы Тәгаләнең шушы Коръәнен. Ну, укырга өйрәнәм инде менә. Әзрәк булайны. Юк. Ким дигәндә хотя бы тәрҗемәсен укып чыктыммы? Татар телендә, рус телендә. Юк, ансын укыган юк. Менә без бу дөньяның өйрәнәбез. Хөкемнәрен дигәндә, ничек анда сәүдәдә үсеш ялларга, ничек кешеләр белән теге нирәк, отышлырак сөйләшүләр алып барырга. Әмма шушы дөньяда дөрес сәүдә алып барыр өчен, дөрес гаилә корыр өчен, бәхет сәгадәттә яшәргә өйрәтүче һәм кыямәт көнендә дә үлгәннән соң кабердә безгә җиңеллек бирә торган Аллаһ сүзен өйрәнмибез. Яки укырга өйрәнәбез гарәпчә, ятлыйбыз кайбер сүрәләрне. Әмма Аллаһ да шушы ятлаган, укыган биттә, сүрәдә, аятта Аллаһ та нәрсә таләп итә бездән, белергә тырышмыйбыз. Менә мәчеттә, мәдрәсәләрдә укытабыз. Сөйли башлыйсың, шушы сүрә шуның турында, бу аят шуңа чакыра. Менә шундый хөкемнәр чыга, шундый файдалар чыга, сәгатькә карый башлыйлар. Хәзрәт, укырга вакыт калмый бит инде дип. Укудан ни файда, әгәр дә Аллаһы Тәгалә сиңа нәрсә әмер итә, нәрсәнән тыйганны аңламасаң. Ни файда укуыңнан, әгәр дә син укыганны аңламагач. Коръән бит коры укыр өчен генә иңмәде. Аллаһы Тәгалә иңдерде аны укыр өчен, гыйбадәт кылыр өчен, һичшиксез укыган өчен савап алабыз. Әлхәмдүлилләh, бик яхшы. Әмма бит әле икенчесе бар, мәгънәләренә төшенү, аңлау, фикер йөртү. Бу аятта Аллаһы Тәгалә бу кыссада нинди гыйбрәт алырга куша? Нәрсәдән Аллаһы Тәгалә шушы хөкемдә безне тыйды? Ягъни төшенү, аңлау һәм аның белән яшәр өчен. Укыдым дөрес итеп тәҗвид каидасы буенча, тәрҗемәсен алып карадым, русча, татарча ничек аңлыйсың? Аннан соң тормышка ашыру, яшәү шуның белән, шушы фитнә ишекләрен ябыр өчен. Менә бәлә бүгенге көннең Коръәннең мәгънәләренә төшенү, менә монда күпме кеше утыра, үзебезгә сорау бирик. Ничәбез, ничә ел диндә инебез? 5 ел, 10 ел яхшылап, аңлаешлы итеп тәфсирен ничә кеше укып чыкты? Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә рус телендә дә тәфсирләр бар, татар телендә дә тәфсирләр бар. Башыннан алып ахырына гарәпчә укып чыктык, әлхәмдүлилләh. Рамазан айында укыйбыз шулай бит. Мондый көннәрдә әмма менә татарча, русча нәрсәгә чакыра? Нинди гыйбрәтле кыссалар бар, үрнәк алырлык, нинди хөкемнәр бар. Коры гына булмый, укыганны аңларга да кирәк. Менә бәлеш пешерер өчен дә бәрәңгесе дә, ите дә, камыры да кирәк. Шулай бит. Бер бәрәңге белән генә бәлеш пешми, шулай бит. Бәлеш булмый, бәрәңге генә була. Коръәннең дә хакы үтәлек, хакыйкый Коръән уку була. Гарәпчә укып, мәгънәсен аңлап, аннан соң аның белән яшәргә тырышу. Менә Коръәннең хакы үтәгән булабыз. Бер укырга гына өйрәнү, әле ул Коръәннең хакын бирү түгел. Галимнәр әйтте, Коръән ди, иңмәде ди укыр өчен, ул иңде ди фикерләү. Менә Коръәндә дә бик күп аятлар бит. Афала ятадаббаруна ал-Коръан ам ала кулубин aqfaluha ди. Сез ди Коръән белән ди фикерләмисезме ди? Яки сезнең каләпләрдә ди йозакмы әллә ди? Ягъни йозакмы әллә ди, шушы Коръәнне ди уйланмыйсыз, фикерләмисез ди.
нәрсәдә афала ятадаббаруна аль-Кур'ана валау кана мин инди гайриллаһи лаваҗаду фиһи ихтилафан кафира. Шулай ук нәрсәдә уйлап, фикерләп карамыйсызмы әллә шушы Коръан турында ди. Әгәр дә ди башка берәүдән ингән булса ди, бик күп хилафлыкта тапкан булыр ягыз ди. Һәм менә шушындый ayetlер бик күп. Мәсәлән, Сад сүрәсенең 29-нчы аятында "Китабун анзалнаху илейка мубаракун лиятадаббару аятихи" ди. Менә монда да әйтә, мубарак китапны иңдердек ди, лиятадаббару, уйланыр өчен ди. Аятихи, аның аятлары турында ди, уйланыр өчен, фикерләр өчен, мәгънәләренә төшенер өчен ди. Күрәбезме, ничә генә әле аят сайлап алдык, бөтенесе чакыра уйланырга, фикерләргә. Һәм Фатиха сүрәсендә дә гыйлем белән гамәл килә. Шулай бит. Гыйлемең бар, гамәл юк икән, мәгъдуб, Аллаһның ачуы астында йөрисең. Әмма шул гыйлемсез ничектер гамәл кыласың икән, Коръанны укымыйчы син дә адашканнардан буласың. Менә гыйлем гамәл шылбыр кебек. Шылбыр бит бер-берсенә бәйләнмәсә, ул үзелә аның белән берничә булмый. Шулай бит. Шуна шылбыр нык булсын өчен гыйлем кирәк һәм гамәл кирәк. Чөнки шушы аятлар гына өйрәтә безне ничек итеп дөрес яшәргә. Ничек итеп диндә нык булырга. Ничек тақвалыкны үстерергә, ничек иманыбызны сакларга, ничек иманны бузмаска, ничек диннән чыгып китмәскә. Һәм өченче сәбәп диндә ныгытучы Коръанны тагын да яхшырак аңлар өчен һәм ничек Коръан белән яшәп күрсәткән, ул да булса нәрсә, Пәйгамбер саллаллаһу сөннәтен өйрәнү, хәдисләр уку. Монда шулай ук безнең бер кимчелек, Коръан укырга өйрәнәбез, укыйбыз. Уйртта куябыз укырга дип инде көненә бер җүз укып барырга мәсәлән, яки ярты җүз. Тәрҗемәсендә кайбер вакыт ачып карыйбыз. Әмма тагын бер безнең кимчелек бар, менә Пәйгамбер саллаллаһу сөннәтләрен, хәдис җыентыкларын гомумән укымыйбыз. Бу шулай галимнәр әйтте, бик зур мусульманның тормышында да җитешсезлек ди. Ни өчен? Чөнки шушы хәдисләр, шушы Аллаһы Таала иңдергән китапны аңларга ярдәм итә. Аллаһы Таала әйтә, намаз укыгыз ди, ураза тотыгыз ди, закат бирегез ди. Шулай бит. Һәм башка шушындый гамәлләр. Әмма ничек, ни рәвешле көнгә ничә тапкыр? Ничә анда тәшәһүд, ничә сөннәт, ничә фарыз безне өйрәтә? Сөннәт. Закат бирегез ди. Ничек закат бирергә? Нәрсәдән закат бирергә? Сөннәт, Пәйгамбернең хәдисләре өйрәтә. Һәм сөннәт шулай ук күбебез аңлап бетерми, ул вахи. Ничек Нәҗм сүрәсендә әйтте Аллаһ "Ва ма янтиқу анил һава" ди. Пәйгамбернең үзеннән генә үз теләге белән бер нәрсә дә әйтмәде. Илля вахю юха, без иңдергән вахины гына җиткерә ди. Хәдисләр шулай ук ул вахи. Әмма Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сүзләре белән. Шуңа да галимнәр әйтте, диндә нык булыр өчен, динне камил рәвештә дөрес итеп аңлар өчен, шулай бит без Коръанны аңларга тиешбез. Коръанны менә тулысынча дөрес итеп аңлар өчен хәдисләрне өйрәнергә кирәк. Чөнки хәдисләр әйтә, кашан инде, нинди вакыйга белән шушы сүрә инде, ничек кайбер сахабаларда сорау туганда шушы аят буенча Пәйгамбер саллаллаһу кайбер хәдисне аңлатып куйды. Менә шуны шулай аңларга кирәк, монда шулай итеп гамәл кылырга кирәк дип. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу шушы Коръан белән яшәп күрсәтте. Чөнки кыр теория гына булса, китап кына безгә
аны аңларга читен булыр. Әмма Пәйгамбер саллаллаху алейхи Айша радиллаһу анха килгәч сорадылар бит, Пәйгамбер турында сөйләде ди, халкы турында әдәбе ул ди, Коръан иде ди, аның халкы ди. Ягъни Коръан белән яшәп күрсәтүче. Шуңа күрә Коръанны яхшырак, төгәлрәк аңлыйсыбыз килсә, безгә кирәк әле нәрсә? Сүннәтләрне, хәдисләрне өйрәнергә, укырга. Галимнәр әйтте, уйрт куйдың икән үзеңә, менә бу көн сайын бер җүз укыйм дип, яки ярты җүз, син шулай максат куярга тиешсең. Шуның хәтлек, мәсәлән, анда 5 битмә хәдисләр укыйм дип. Алхамдулилlah, безнең татар телендә дә бар, менә Имам ан-Науиның 40 хәдисләр җыентыгы бар, мәдрәсәләрдә укыталар, шулай бит инде. Изгеләр бакчасы бар, Риядус Салихин. Шулай ук татар телендә безнең Аль-Бухари җыентыгы бар. Менә Ризаетдин Фахретдин Җавамил Кәлам шәрхе бик инде гүзәл, бик яхшы китапларның берсе. Ул инде һәрбер өстәл китабы булырга тиеш. Менә безнең татар телендә генә 4 шундый тәрҗемә ителгән яхшы китаплар бар. Рус телендә инде тагын да күбрәк инде, кем рус телендә укый. Шуңа күрә безгә диндә менә нык булыр өчен, шушы шөбһәт ишекләренә кирмәс өчен, динебезне тагын да яхшырак өйрәнер өчен нишләргә кирәк? Менә үзебезгә көндәлек рәвешендә куйырга кирәк. Коръан уку, аңлап, тәрҗемәләрен укып, фикерләп, бу аят буенча сорау туды икән, гыйлем әһелләренә биреп, менә бу аятны ничек аңларга, ничек гамәл кылырга, һәм шулай куйырга тиешбез. Менә шулай баскыч буенча башта Имам ан-Науи 40 хәдисен укыйм, аннары изгеләр бакчасын укыйм. Аннан инде шу Җавамил Кәлам шәрхен укыйм, аннары инде Бухари җыентыгын укыйм, хәдисләрне аңлап бетерми, шулай итеп сорау бирәләбез гыйлем әһелләренә, менә бу хәдисне ничегрәк аңларга икән дип. Һәм 4нче сәбәп, Коръан укыйбыз, хәдисләр укыйбыз. Тырышырга кирәк инде, нишләргә күбрәк шушы ишекләргә кирмәс өчен изге гамәлләр кылу. Нәрсәди? Валлазина җаһаду фина ланаһдияннахум субулана ва инналлаһа ла ма'ал мухсинин. Кемнәрдә тырышлык күрсәттеләр ди? Изгелек кылуда ди, безнең юлыбызда ди. Шу дин юлында biz аларны һичшиксез хидаяткә, ягъни үзебезнең туры юлга дип бастырыбыз ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә инналлаһ ма'ал мухсинин. Аллаһ Тәгалә изгелек кылучылар белән ди. Ихсан, ихсанның аны берничә мәгънәсе бар, әмма бу аятта мухсинин сүзе галимнәр әйтте, муфассирлар әйтте, изге, ягъни игелекле, хәерле гамәл кылучылар белән ди Аллаһ Тәгалә. Монда шулай ук безнең менә фитнәләргә кирмәс өчен, ни өчен кеше менә бу шахват фитнәләренә керә? Кайбер гынахлы гамәлләр кыла. Чөнки үзен изгелек белән мавыктырмый. Чөнки без ниндидер булса гамәл кылабыз. Гамәл кылмыйча, эшләмичә яшәмәгән кеше юк. Ул бәрбер эшли, бәрбер ниндидер гамәл кыла. Я ул яхшы гамәл кыла, я начар гамәл кыла. Әмма гамәлсез яшәгән кеше юк. Менә шушы шахват ишегенә, юлына басмас өчен безгә кирәк менә шушы изгелек юлына басырга. Менә шул вакытта инде әгәр дә бөтен көнебезне графикны тутырабыз икән, бөтен шушы буш вакытны изгелек белән. Намаз уку, мәчеткә бару, даими рәвештә графикка кертеп туганнарга йөрешү, әтиянигә кайтып ярдәм итү, гаиләне тәрбияләү, балалар белән утыру, балалар белән бергә берәр нинди файдалы китаплар өйрәнү. Менә бүген күп зарланалар. Балаларны тәрбияләп булмый, балаларга анда менә телефонда утыралар, планшетта гел мультфильм бер нәрсә белән дә кызыктырып булмый. Әйтәм, балалар белән бергә утырып, бергәләшеп, әйтәм, китап укыган бармасын. Яки бергәләшеп, җыелышып, мәсәлән, анда бергә һава суларга берәр урман кырыена анда юлгама чыкканыгыз бармы? Бергә чаңга, мәсәлән, бергә анда футбол уйнарга. Юк, аңа вакыт юк ди. Менә шушы вакыт булмаган күрә инде, шушы балаларыбызны тәрбияли нәрсәләр, шушы Маша и Медведьләр анда, Спайдерменнар һәм башка мультфильмнар, кинолар.
Әгәр дә шушы вакытыбызны без изгелектә әйтәгез, балалар, утырыйк әле бергәләп дип файдалы менә пәйгамбәрләр тарихын укысагыз, укыйбыз икән, балаларга бик кызык. Ятыр алдыннан манда бер 9-дан 10-га хәтлек утырып, фитр, әгәр дә фитрасы бозылмаган икән әле менә бу агу белән көне буе теге шушы западный идеология кертә торган яки мондый җаһилият идеологиясын кертә торган мультфильм, кинолар белән агуланмаган икән, фитрасы сәламәт була икән, балага яңа кызык. Күпме балаларны беләм, гаиләләр бар, кич белән йоклар алдыннан балалар үзләре тотып килә китаплар. Әйдә сөйләле ди шушы пәйгамбәр турында, әйдә шушы сахаба турында сөйләле ди. Яки энциклопедия файдаланда, теге кеше турында, дөнья турында, төрле илләр, хайваннар турында, шулай күпкә файдалырак теләсә инде нәрсә карап утырганга караганда. Ал бик күңелле, шул ашасың пәйгамбәрләр тарихын, балага укыйсың, шул вакытта инде сөйлисең, менә шулай булган, менә моннан шундый файдалар чыга дип, аның баласы шундый булган, балага бик кызык. Менә безгә шулай көнебезне шулай, әгәр дә балаларыбыз да, үзебез дә гынах ишекләренә, гынах юлына басудан телибез икән, безгә көнебезне тутырга кирәк изгелек белән, файдалы эшләр белән. Әйе, була видеолары да карарга вакыт куеп анда 30 минутма, 40 минутма, әмма файдалы менә. Шул ук әйткәнемчә инде, бер хайваннар тормышы булсынмы, хаҗ турында карап була, төрле мусульман илләре турында бар анда, төрле мәдрәсәләр турында бик күп, гарәп телендә бар, шулай ук бик телне дә өйрәнәсең, әдәп әхлакка өйрәтә торган мультфильмнар бергәләп утырып, я тәрҗемә итәсең кайбер сүзләрне бу гарәп телендә. Менә шулай итеп нитсәк, бары тик изгелеккә, файдалыкка тутырабыз икән көнебезне инде, көн дәврендә диек. Безнең инде гынах эшләргә вакыт калмаячак. Менә шул вакыт күп булып дөрес кулланмаганда, без шәһвәт ишекләрен ачып китәбез. Киш белән, бала белән утыра урынына без телефонда кирип китте икән, төрле кинолар, төрле видеолар, комедия клаблар сөя кирип киттең, чыгалмыйча батасың анда. Ни өчен? Чөнки шушы булган вакытыңны син куллана алмадың изгелектә. Шуңа күрә алып кирип китте ул сине шәһвәт ишегенә. Балаң да кемнеңдер тәрбиясендә калды, син үзең дә шушы кадерле вакытыңды диндә ныгытыр өчен, диндә үсер өчен, изгелек кылыр өчен син үзеңне алдалап инде икенче елга кирип китә. Менә шуңа да Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Фастабиқул хайрат", ярышыгыз ди шушы изге хәерле гамәлләрдә ди. Без ярышабыз бүгенге көндә. Әйе. Но biz yarışabız Allah talep etkенчә изгелектә түгел. Без вакытлыча шушы 3 көнлек дөнья өчен. Дөньяны алып бара кирәк, һич шиксез. Эшләргә дә кирәк, тырышырга да кирәк. Но динебезгә, иманыбызга зыян китереп түгел. Әмма бөтенесен тәртипләп. Dünya мәсьәләсендә ишетелә икән, шушындай эш эшләсәң яхшы кирим булады. Бөтенесе шуны эшләргә ашкына. Берәр нинди кардәшкә, берәр мохтаҗ кешегә, мәчеткә, шундый ремонт бара, шундый ярдәм кирәк дисә, без инде ишетмәгәнгә сабышып, мин юк әле, мин булдыра алмыйм әле дип качырга тырышабыз. Аллаһта ярышыгыз ди, беренче килегез ди. Без киренчә качабыз. Коръәнне укыйбыз. Тәрҗемәсендә карыйбыз, беләбез бу аятны. Әмма без монда ярышмыйбыз, без икенче нәрсә ярышабыз. Кем күбрәк анда Instagramда утыра, кем күбрәк анда видео карап чыга. Аллаһта ярышыгыз ди, шушы изгелегез ярдәм итәчәк ди сезгә ди. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Әмма без ярышабыз нәрсәдә? Шулык шәһвәт, нәфис эшләрендә. Кайбер мәчеттә була бит шундый ситуациялар. Мәчетнең я лампочкасы янган була, я пылесосы ватылган була, мәчеттә берәр нәрсә, я көрәк сынган була. Монда бит инде без көтеп торырга тиеш түгел, кайчан
имам яки муазин алып килеп куя, бурып куя. Без күрдек икән, Аллаһ Тәала әйтә, ярышыгыз ди. Моны башка кеше килеп эшләгәнче мин эшләп куйым әле, Аллаһ та ярышырга куша бит. Ә без киресенчә ярышабыз, кем башка кеше килеп эшләмәс микән дип. Biz birinchi kelib шушы лампочканы алыштырып, birinchi шу яңа пылесос китереп, яңа ярәтләп куйырга тиеш, яңа көрәк китереп куйырга тиешбез. Ә без һаман көтәбез кем рәтләр икән дип. Мәчеттән чыгып барасың, хәзрәт анда туалетта кагаз биткән икән, сабын биткән икән, китереп кенә куйыгыз әле дип. Бу аятны укыган кеше мондай сүз әйтми. Битте икән, шатланып башка кеше алып килеп куйганчы дип, мин алып килеп куям дип бара. Чөнки ул Коръәнне белә, Аллаһ Тәала әйтә, ярышыгыз ди. Ничек сахабалар Пәйгамбәр саллаллаһу чакыра бит, сахабаларны җыяда, менә ди, Аллаһ юлында көрәшкә чыгасы бар, малыгызны кертегез әле дип. Беләсез җин бөтенегез. Омар радиллаһу нәрсә ди? Бүген мин ди Абу Бакрны узачакмын ди, ярты малын алып килеп Бәйтүл малга. Абу Бакр китерә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу сорый бит, син нәрсә калдырдың ди? Аллаһ һәм аның Расулын калдырдым. Шулай бит? Юк, әйтте кемне? Аллаһ һәм аның Расулын калдырдым. Һәм инде Омар радиллаһу анһу җылап җибәрә. Син бер кайчанда уза алмаячакмын дип. Күз алдына китерә аласызмы? Нинди дәрәҗә? Без моны, безнең өчен бу область фантастики. Не то что бөтен мал, яртысында түгел бер, уннан белешендә без Аллаһ юлында бирә алмыйбыз. Әсиләнеп йөри алабыз. Бу тегендәй, бу шундый, мен белән күрешмә, бу әйтмә. Бuna şuna da әлемне 5-нче сәбәп диндә ныгу өчен. Менә шушы пәйгамбәрләр, сахабалар, галимнәрнең тормыш юлын өйрәнү. Менә аларның шушы тормыш юлларын өйрәнсәк, шул пәйгамбәрләр булсынмы, шушы сахабалар булсынмы, галимнәребез булсынмы, аларның үрнәгендә без үсәчәкбез. Алар ничек яшәделәр? Юлда тапкан арманы ашыйлар да, теге беләк күршесен икән, сорамыйчы алып ашаганга нишәтә бармагын тыгып кире чыгарта алмасын, харам кирмәсен дип. Нинди иман? Беләйкән сәүдәсенә ялгыш харам мал кирде, бөтен сәүдәсен теге өләшеп бетерә. Менә шуңа күрә шушы гыйбрәтле хикәяләрне уку галимнәр әйтә, нәрсә ди? Диндән ныгытачак ди. Чөнки менә Коръәндә бик күп кыссалар, гыйбрәтле хикәяләр килә бит. Менә Юсуф сүрәсендә 101-нче аятта әйтә, "Лaqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab" ди. Акыл ияләренә ди бик гыйбрәтле кыссалар китердек ди шушы Коръәндә ди. Акыл ияләренә ди. Фикерли белгән кешеләргә ди. Бик каты гыйбрәтле хикәяләр китердек ди. Ә без кызганычка каршы безгә кирәгәндә шулай бит Дейл Карнегилар, Стив Джобслар анда һәм башка ниләр. Аларны да укырга кирәк иде. Әмма иң беренче чиратта аларның биографиясын укып өйрәнгәнчә хәтлек. Мин әйтмим кирәкми укырга дип. Кирәк күпме эш буенча иде. Әмма иң беренче безгә өйрәнергә кирәк үзебезнең пәйгамбәрләребезнең, үзебезнең сахабаларыбызның. Алар да шулай сәүдә белән дә шөгыльләнделәр. Алар да хәзерге көндә әйткәнчә успешный кешеләр иде, уңышлы кешеләр иде. Алар күпкә уңышлырак иде, чөнки аларның дөньясы да бар иде, ахирәте дә бар иде. Менә диндә тагын да ныгыр өчен нишләргә кирәк? Шушы сахабалар бигрәк тә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сирасын өйрәнергә. Ничек ул муамәлә кылды? Менә без укыйбыз бит, психологик отношениянда шулай бит бер-берсе белән ничек аралашырга, нитергә. Иң беренче өйрәндек масына Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек муамәлә кылды кешеләр белән. Аның бит китаплары бар, хадис җыентыклары бар, ничек ул гаиләдә үзен тотты. Ничек күршеләр белән, ничек сәүдә кылды, ничек диндә булмаучылар белән араны ныгытты, төзеде. Балаларны ничек тәрбияләде, дуслар белән ничек муамәлә кылды. Менә шундый китапларга кергәнче башта әле без шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең
юлын өйрәнергә кирәк. Валлаһи, биллаһи, таллаһи, әгәр дә без Коръәнне, бөтен тәфсирләр белән, Пәйгамбәрнең хадисләр белән өйрәнеп тиешенчә яшибез икән, безгә бернинди психологлар да, башка төрле ниләр дә кирәкми. Чөнки монда бөтен нәрсә бар. Коръәндә, хадистә бар, психология да бар, анда сәүдә дә бар, анда гаилә дә бар, анда сәламәтлек дә бар, бөтен нәрсә бар. Менә шуны өйрәнмәгәнгә, гыйлем булмаган кирәк, безгә башка нәрсә кирәк. Тегеләр килде, еллар буе тәҗрибәләр аша, җыглап, турып, тагын өйрәнеп. Аллаһ Тәгалә инде менә укыгыз гына, өйрәнегез, яшәгез генә ди. Юк, безгә таман ничә еллар буе кеше ниндер үзенең тәҗрибәсе аша килгән нәрсәне өйрәнә. Әйтәм бит, Коръәнне Аллаһ таләп иткәнчә хадисләрне өйрәнсәк, всё, biz үзебез шушыннардан да яхшырак китаплар яза алачакбыз. Чөнки Аллаһ иң хәерле белә безнең психологияны, безнең характерны, безнең яшәү рәвешен. Һәм ул бөтенсен өйрәтеп калдырды. Хадисләр, аятлар аша моның белән ничек мөгамәлә кылырга, моңа ничек җавап кайтарырга, монда ничек хөкем чыгарырга. Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ди. Пәйгамбәрдә иң хәерле үрнәк иде ди. Без бүген көндә яшьләребез дигәндә хәтта диндә булучыларда үрнәк итеп ала, ниндидер спортсменнарны, артистларны, шуларга ашарга тырышып, шуларча киенә, шуларча сөйләшергә тырыша, шулар ашаган ризыкны ашарга тырыша, һәм башка. Әйе, файдалы якларын карасан әзрәк нитсәм була. Әмма безнең каршыбызда үрнәк ул Пәйгамбәр саллаллаһу. Ул өйрәтеп калдырды. Ничек мөгамәлә кылырга. Шуңа да әгәр дә без Аллаһның рәхмәтен өмет итәбез икән, biz Пәйгамбәр саллаллаһу үрнәген башта өйрәнеп чыгыра тиешбез. Ни өчен? Лиман кана ярҗуллаһ вал яумил ахир ва закараллаһ кәсира. Кем генә шулай итеп Пәйгамбәр саллаллаһу үрнәк итеп ала? Кем Аллаһ белән шырашуны һәм кыямәт көнен көтә өмет итә икән ди. Әгәр дә без чынлап торып, менә безнең үрнәк булырга тиеш. Менә без кемне өйрәнергә тиешбез? Досконально. Нәрсә кигән, нәрсә ашаган, ничек йөргән, ничек йокыга киткән, ничек йокыдан торган, ничек сәүдә кылган, ничек гаиләдә үзен тоткан. Менә гаилә мәсьәләләре бик каты ник тора. Ayrılılar күп, шайбетин бала тәрбиясе мәсьәле. Менә сөннәткә карасак, бар ничек Пәйгамбәр гаиләдә үзен тоткан. Һәр көнне һәрбер хатыны белән утырып сөйләшә торган булган. Һәр көнне бер көн калдырмыйча. Өйдән чыгып китер алдыннан хатынын үреп кочаклап чыгып китә торган булган. Кайтып кергәч тә елмаеп сәлам биреп кочаклап ала торган булган. Өенә кайткач, хатынына булышасы булган икән, үй эшләрендә булган. Һәм менә шунда бик күп хадисләр килә. Менә шушы гамәлләрне генә, менә бу зикр иткән гамәлдә куллана башлыйбыз икән, гаиләдә, гаилә инде менә күрерсез икенче якка үзгәрәчәк. Али өенә кайтыр алдыннан Пәйгамбәр саллаллаһу үзен инде нитә торган булган. Мисвак белән тешләрен чистарткан, авызыннан ни килмәсен өчен теге ис хушбуй тирә торган булган өенә керер алдыннан. Менә без шулай итеп Пәйгамбәр үрнәге белән тотабыз икән гаиләдә, менә шул өйрәткәнчә. Бу әле берничә генә хадисны генә китердем, гамәлләрен ди. Бик күп әле анда. Безгә бернинди семейный консультант та кирәк булмаячак. Бернинди анда ниләр дә теге светский галимнәрнең киңәшләре дә кирәк булмаячак, как сохранить брак. Бар тик берничә хадисны генә гамәлгә кулланасың икән, гаиләдә күпме гаиләне итәргә. Мусульманнар булып та шуны өйрәнмибез. Укысак та инде укып кына чыгабыз да, китапта шунда кала ябып куябыз, гамәлдә кулланмыйбыз. Һәм шуңа да үрнәк булды ди Пәйгамбәр. Кемде Аллаһ белән очрашуны һәм кыямәт көнен
Ümmet итәди, yani көтәди. Шуннан соң шулай Аллаһы Тәгалә әйтә, менә шушы әйткәнебезчә инде кыссаларда, гыйбрәтләрдә сезгә үрнәк буларак ди, кунтум хайра уммати ухриҗат линнас ди. Сез ди кешелек дөньясы өчен чыгарылган иң хәерле өммәт булдыгыз ди. Карагыз, Аллаһы Тәгалә Коръәндә әйтә, иң хәерле өммәт булдыгыз ди. Biz шушы иң хәерле өммәтнең үрнәген алмыйчы, аны өйрәнмичә, без һаман икенче якны эзлибез. Шуларны өйрәнеп, укып, әле без нык булмакчы булабыз диндә дә, дөньяда да. Аллаһы Тәгалә иң хәерле өммәт булды ди. Кешелек дөньясы чыгарылган өчен, укыр өчен, өйрәнер өчен. Карагыз, тарихка кайтсак, 8 гасыр буе мусульманнар Индалус, Испания хәзер әйткәндә 8 гасыр буе иң передовой, русча әйтсәк инде, иң алдынгы цивилизация иде. 8 гасыр буе. Шушында укырга килер өчен башка җирләрдән, шул Европаның башка җирләренә, Америка булсынмы, халифтан язмаша рөхсәт ала торган булганнар. Мусульманнар бүтән яктан да көчле булганнар. Медицина ягыннан да, инженерия ягыннан да, математика якларыннан да, һәм башка фәннәрдән да, химия булсынмы, астрономия булсынмы, бүтән фәннәрдән, иң алдынгылардан. Һәм шушы бүтән илләрдән килеп башта гарәп теле өйрәнә торган булганнар. Аннары инде шушы фәннәрне ни өчен Аллаһ та шушындай алдынгылыкны бирде? Чөнки кунтум хайра умматин ухриҗат линнас, иң хәерле өммәт булдыгыз ди. Менә без шушы кадерен белмичә, шушы өммәтебезнең ди, шушы кыссаларны, шушы Коръән хөкемнәрен, без башка нәрсәләрне яп, үзебезне шундый хәлакәткә дучар итәбез. 8 гасыр буйлап кара, ни өчен? Чөнки алар шушы Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә шушыларны өйрәнеп, шуның белән яшәделәр. Менә без диннән ерагаю белән шушы хөкемнәрне өйрәнмәү сәбәпле инде без шушындый дәрәҗәгә дә төштек. Тагын бер сәбәп шушы диндә нык булыр ди, тақвалыкны, иманны саклап калыр өчен. Ул да булса үзебез янында тақвалы, диндә нык булган дуслар белән бәйләп алу үзебезне, тирә-ягыбызны чолгап алу. Әгәр дә динебезгә салкын караган дик, динебездә заиф булган дуслар белән генә булабыз икән, алар безне алга алып бармаячак, киресенчә артка сөрәячәк. Менә сәфәрләргә чыгабыз бит. Әгәр дә тирә-яныбызда шундый тақвалы, диндар кеше була икән, аның белән үзе бер рәхәт. Чөнки борчылмыйсың, намазның эчендә, хәләл ни эчендә, ул үзе искә төшереп тора, тәк намазны монда укыйбыз, ни менә монда хәләл кафе бар, ни бар. Әгәр дә инде диндә салкынрак икән, әй кайткач укырбыз әле, әй әйдә туктап тормыйм әле, вакыт әрәм итмибез әле. Шуңа да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әл-мар'у аля дини халилихи ди. Кеше ди дустының динендә ди. Татарда да мәкаль бар ишен, теге кемнең арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың диләр бит. Biz dinimizdə әйтә, дустыңа кара ди. Синки синне дустаның динендә буласың ди. Фалянзур ахадукум ман юхалил ди. Һәм дә кара ди, тирә-ягында кем йөри ди. Чөнки дустың синең көзге. Ялгыштың икән, күрсәтәчәк, кардәш, бу гамәлең бик Аллаһның ризалыгына ирештерә торган гамәл түгел, тукта әле син. Чөнки мондый хадис килә, давай моны эшләмигә әле дип. Юлларда йөргәндә дә ул әйтмә, тақвалы дини дус мәҗлисеннән чыгып китәсең, күңелгә шундый рәхәтлек булып китә, менә син тагын да Аллаһ юлында эшлисең килә,
Тағында изгілік қыласың келе, шуңғатлік теге не білен шығасың, рахатлік білен. Абыла дуслар отырасың, анда Аллах та yok, анда дин да yok, анда хадис та yok, анда бар етек шушы вақытлыша дүнияғына. Maddi, yani hayvani тұрмыш, ашадың, іштің ептағын бітті. Нендер зор мақсатлар yok анда. Шығып кетесің, шундай ауырлық білен. Тұрмыш бет ол ашау үшуден генә тұрмай. Аллахы Тағала ашар үшін генә, көңіл ашыр үшін генә яратмады. Аллах та Құр'анда айтады, біз сізні де ойын күлкі үшін генә яратмадық, біз ұлық хикмет белән яраттық ди. Кіші зор мақсатлар белән яшәргә тиеш. Зор изге гамәлләр белән. Хамна дусларыбыз да шундай булырга тиеш, безне итереп тора торган шушы Аллах юлында эшләргә, изгелек кылырга, үзебездән ис калдыра торган гамәлләргә итерергә. Һәм бу бигрәк тә мөһим балаларыбызны шул тәрбияләгәндә, балаларыбыз янында кем йөри, дин ягыннан үстерә торган, Коръән ятларга итерә торган, әти-әнисен хөрмәт итә торган, өйрәтә торган балаларма, яки ник киресенчә. Навет тирәккә карасак, шундай бер тәҗрибә булган, бер дус малай бар, мәчеткә йөри башлады. Әмма күршесендә бер нәшәр урам малай бар иде. Мәчеткә йөри, көндез кич белән инде теге урам малай белән йөри. Сайлый алмый. Насихат кылабыз инде. İki yakta da yürüp bulmay. Bir kalipke iki bir uyalay almış olay bit. Bir uyada bir yaki Allah bulaydı yaki şeytan bula. Yürüdü meşitte, uram yolunda meşitte, uram ahır şikte tege malayı bilen yerip kitap indik. Jiyılışıp kimnedir kıynap türmege öp koydular. Yaşında bir aşı bir tanış malayının yazmışı yani duz Менә синең ди, шуңа күрә карай кирәк. Үстерергә тиеш ул сине. Артка үстерергә тиеш түгел. Һәм дуслашканда да Аллаһның кыямәт көнендә шәүләсе Аллаһның саклау астында булыр өчен без дусларны сайларга тиеш. Акча, дәрәҗә өчен түгел. Аллаһ өчен. Чөнки кыямәт көнендә 7 төр кеше булыр ди. Kıyamet günündə dəhşətli gün şulay bit. Kişi quyosh şumqatlik yaqın Alloh Taala düşürür. Kişi şuşu issilikdən özünün tirində bata başlar. Qarazın dəhşətli issikin, konditsionerda bulmayanda, salqın qışda bulmay шығып qaşarğa, podvalda bulmay. Әмма Аллаһы Тәгаланың саклауы шәүләсе булачак 7 төр кешегә. Шуларның берсе ди Аллаһ өчен дус булган кеше ди. Бүгенге көндә назур проблема, кайбер кешеләр дуслаша, сайлый дусларны дәрәҗә Сыбылай икән, яки акчасы була икән, бу миңа туры килә, бәлки булышыр әле, ярдәм итәр алды. Теге кешенең анда бизнеста, сәүдәдә проблемалар була икән, теге банкротлыкка чыга, калдыра. Ягъни дуслаша, дус белән шушы Аллаһтан саклау астында булыр өчен түгел кыямәт көнендә, ә ниндидер матди файда өчен генә. Bu kişinin bu dünyada da yüzün yuvaltacak. Çünkü yani nişedir vakitten sonra şamalı olacaklar ne kişi iken. Kişi arasında da cemiyette yüzün pişirata bu. Ham ahirette de Allah-u Teala'nın şunday zor faziletine Allah'ın saklauından çıkıp gidecek. Mana dostlar saylaganda şunu unutmazga kerak. Biz dostlaşırga tiyishmiz akşa üçün, maddi yaqdan tugul, hem de Allah üçün. Çünkü bu dostum buluşa mına Allah'a barırga. Kıyamet gününde oңышқа erişirge.
Кайбер җирдә хатаны төзәтә, кайбер җирдә киресенчә изгелек юлын күрсәтеп куя. Абындым икән, абындыңма дип тагын тибеп җибәрмисең, ят шунда дип кулын бирә, нәсихәтли, артыңнан сөйләп йөрми. Чөнки бит Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, кардәш ул көзге ди бер-берсенә. Кимчелеген күрде икән, ул сиңа күрсәтә. Шуңа да менә ислам динендә дә менә бу дусларга диеп зур урын бирелгән. Теге Пәйгамбер саллаллаһу бер хадисен әйтәсем килә, Бухари һәм Муслим җентында килә. Мәсәлу җалис салих ва җалис су ка хамил al-miski. Ау нафих al-kirdi. Теге хушбуй сатучы ди. Дуслар белән чагыштыру ди, шундый мисалга тиң ди. Яхшы дус ул ди, миск хушбуй, парфюм сатучы ди. Начар дус ди, тимерче мисалында ди. Бу инде хадистәге тимерче тимерчеләрен инде хурлап күрсәтү түгел, юк. Бу да аңлар өчен мисал китерә. Чөнки син ди яхшы дус янында буласың икән, менә шушы миск сатучы янында дигәндә. Ул сиңа шушы мискны дигәндә, шушы парфюмны, хушбуйны ди. Я исесеңә шәкти шул кибетендә торып, я бүләк итә ди. Яны һәрвакытта отышта, я тәмне ис киләчәк синдә, я бүләкле буласың. Тимерче янында торсаң ди, я ди шундый исе сеңә шәкти сиңа ди. Начар ис. Яки инде пешерәчәк сине ди, ышкыны ышып ди инде. Һәм менә тормышта карасак да менә әйттек бит мисаллар. Яхшы дус сине изгелеккә, закалахан, изгелеккә тәрә. Изгелеккә тәрә, динендә үсергә ярдәм итә, начар дус инде киресенчә сине я шубхат ишеген алып керәчәк, я шахват ишеген алып керә. Динендә заифләтәчәк. Шуңа күрә менә карый кем белән аралашабыз, диндә ныгытама ул безне. Аның белән утыру гыйльми яктан үстерәме, яки изгелек ишекләрен ачтырамы? Кайбер кешеләр менә шуңгатлык дәрәҗәдә инде без төшеп беттек. Кайбер кеше изгелек кылырга чакыра икән, менә шунда моңа ярдәм итеп була, монда шушындый изгелек кылып була. Нәрсә һаман миңа бәйләнәсең, нәрсә һаман миңа өйрәтәсең ди. Сиңа бит хәерлек тели, изгелек кылсын өчен. Яки килеп әйтә, менә мәчеттә тәһарәтханә ремонт бара, әйдә икәү бергә күтәрәбез, эшләп чыгабыз дип. Нәрсә син һаман миңа этәрәсең соң, тегендә эш бара, монда бара дип, бар да эшлә дип. Ул бит инде этәрә сиңа садақа җари кылырга. Син ремонтлап чыктың икән, кеше монда тәһарәт алган сайын, күпме кеше тәһарәт алсаң, сиңа садақа җари булып барачак. Син шатланырга гына кирәк, әгәр дә ул син чакырды икән, күрсәтте икән, рәхмәт кенә әйт. Әле кыямәт көндә рәхмәт әйтәчәксең, эшләп чыксаң, күпме шушы гамәлең белән сиңа әҗер килеп торачак. Я анда әйтәм, мәчеттә Коръән югы, яңа мәчет төзелде, я намаз укучыларга Коръән алып куйык әле дип. Әншәп һаман мин әнә башкалар алып куйсын дип. Субханаллах. Шунда алып куйдың икән Коръән. Коръәнне алып укыгансың, һәр хәреф өчен сиңа да шундый әҗер барачак. Синки син сәбәпче булдың шушы Коръәнне укырга. Ә синең ачуың килә шундый изгелеккә ул этәргән өчен, күрсәткән өчен. Һәм инде 7нче тагын бер сәбәп динебездә тагын да нык булыр өчен, ул да булса һәр вакытта да истә тотырга. Без бу дөньяда вакытлыча гына яшибез. Менә шунлап торып, үлемне еш искә алсаң, динне кадерли башлыйсың. Исегездә бер якын кардәш, бигрәк тә яшь кеше үлеп китсә, җиназасына барасың, кабергә төшерәсең, я үзең куясың кабердә, башын борып куясың, теге ләхет такталарын куя башлыйсың, дөньяның бөтен мәшәкатен онытыла. Шулай бер нәрсә кирәкми булмый башлый. Чөнки беләсең, иртәгә мин монда киреп ятырга мөмкин.
тишек носкиңді алып кете алмаймын мен мында деп, нәрсесі мында дұшманлашып ятам, шушанда нендер 5000-ні бөләлмейші деп. Менә шундай хөрәфәт тире безнең халыкта үлем турында сөйләшсәң, үлем килә дип бу уйдырма, чөнки Аллаһ Тәгалә тәкъдире бездә язган. Нәрсә генә сөйләшсәң дә, син шул яши торган әҗәлеңне яшәмичә үлмисең. Киресенчә, үлем турында күбрәк сөйләшү ул безне явызлыктан тыя, һәм киресенчә яхшылык эшләргә этәре. Чөнки син беләсең, алып китә алмыйсың мондагы бер нәрсәңне дә. Нәрсәгә алайса, миңа дошманлашып, сугышып ятырга, шул эш тиен өчен. Үлемне истә тотсам, беләсең син, тукта һаман гына мин дип кенә абзарны гына кайгыртып яшәргә кирәкми, тукта әле рухи яктан да кайгыртырга кирәк. Җәмгыятьтә миннән дә берәр файда булсын әле. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, хайрун нас анфаухум линнас дип, иң хәерле кешеләргә файда китерүче дип. Мин дип кенә үземне генә кайгыртып яшәмим әле. Җәмгыятькә дә, халкыма да файда тисен әле, ис калдырыйм әле. Мин үлгәннән соң да, мин кабергә киреп яткач та, шушы эшләгән, салдырган юлым өчен, шушы ремонтлаган берәр бинаны, ана шушы ремонтлатканы, шушы салдырганы иде, миңа дуа кылсыннар әле дип ихластан эшлибез икән. Безгә күп мәҗбүр булачак, һәм менә шушы үлемне истә тоту да этәрә безгә менә шушындый гамәлләргә. Җәмгыятькә файда китерә. Чөнки син беләсең, син китәчәксең, бүгенме, иртәгәме. Хәзер инде яши алмыйбыз без, пенсияга чыккач дип, соңрак дип, картайгач дип. Чөнки бүгенге көндә яшьләр дә кырыла, яшьләр дә авырта. Бәрбез Аллаһ хузурына китәчәкбез. Менә шунысы ни кызганыч, кеше үлгәч кенә кеше уйлана башлый. Менә киләләр гаиләләр, ирем үлде, хатыным үлде, балам үлде, әтием үлде. Менә хәзер нинди гамәл эшләп була икән, аңа әҗре барсын дип. Булай килү бик әйбәт әле ул, әлхәмдүлилләһ, моны уйлагач. Менә әҗр турында, игелекле гамәл турында уйлый башлыйбыз үлгәч кенә. Менә ул исән чакта, ул тире вакытта уйламыйбыз, ничек аңа изгелек эшләтеп була, ничек аны иманга чакырып була, ничек кенә аны садака җари эшләтеп калдырып була. Ул бу дөньядан китсә дә аңа әҗре барып торсын дип. Аллаһ Тәгалә шуңа әйтә бит Хәшр сүрәсенең 18-нче аятында: "Я әйюһәлләзина аману", ей сез иман китерүчеләр, ей мусульманнар дими. Иман китерүчеләр ди. Мусульманнар битimiz мусульман. Әмма мөмин дәрәҗәсенә битенесе менми уже. Булар чынлап торып менә Аллаһка инанган, бер шиксез иман китергән кешеләр. Чөнки мусульман мин ышанам ди, нәрсәгә ышанасың дисәң, нәрсәгә ышануын да санап бетерәмескә мөмкин. Аллаһка ышанам инде ди. Аллаһка ышану гына бит әле иман дигән сүз түгел. Аның бит башка таләпләре, башка шартлары, башка әркәннәре бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иман китерүчеләр ди. Я әйюһәлләзина аману тақуллаһ ди. Тақва булыгыз ди. Ягъни тақвалы. Аллаһның әҗр савабын өмет итеп, изгелек кылу һәм Аллаһның газабыннан куркып, гынаһтан тыелу. Тақва. Вәл танзур, карады нәрсәгә? Вәл танзур нафсум ма каддамат лигад. Үзеңнең нәфесеңә ди, ягъни үзеңнең халатыңа карады, ма каддамат лигад. Нәрсә син әзерләдең иртәгесе көнгә ди. Нәрсә әзерләдең? Нәрсә белән барасың син? Аллаһ каршына. Теге галимнәр әйтә бит. Исемен оныттым инде. Шундый гыйбрәтле сүзләр әйтә. Менә иртәгә урым фәлештәсе килә дип әйтсәләр ди.
bu dünyadan кетесің. Бүгінгі күндә нинди гамәл кылырга, ягъни нинди изгилекне үстәргә мин белмәсем ди. Ягъни шуңгатлык көнен теге изгилек белән әҗерле, файдалы гамәлләр белән тутырып бетерә торган булган теге график дигән көн. Иртәгә фәрештә җаныңны алырга килә дисә, менә нинди гамәл эшләргә мин белмәсем ди. Ягъни үзебезгә сорау бирик. Әгәр дә безгә әйтик теге врачлар әйтә бит кайбер вакытта онкология белән, син анда ярты ел калды. Без бит инде бүтән көнебезне тутыра башлыйбыз. Духан укымады икән, духан намазын укый башлыйбыз, шулай бит инде. Нәфил уразалар тотмады икән, нәфил уразалар тота башлыйбыз. Коръан укымады икән инде. Всё, телефонны тотып бәрәбез, кулга да алмыйбыз, ябышабыз Коръанга. Мал бар икән, булдыра алганча инде өләшергә, яки анда бер садака җари эшләргә. Бүтән кемнәр белән талаштык, шалтыратып гафу үтенеп чыгачакбыз. Безнең мисаллар күп китереп булай, тутырга да тутырга. Бу галим әйтә нәрсә, мин нәрсә белмәсем, тагы нинди гыйбадат үстәп була шушы көнемә. Шуның хаклыктагы көнен тутырып бетергән изгелек белән, хәерле гамәлләр белән, үлем фәрештәсе килсә дә, иртәгә мин инде белмәсем нәрсә эшләп була ди. Шуңа күрә нәрсә ди? Хисап кылу кирәк. Хисап кылу. Умар радиллаһу анһу әйткән бит. Һәр көнендә хисап кыл дигән, шулай бит. Бүгенге көндә ди гамәл бар, хисап юк ди. Иртәгә гамәл булмаячак, хисап булачак. Шуңа күрә ди, без бу хисап кылуда безгә ярдәм итә, шулай ук үсешкә. Бүген мин нинди гамәл кылдым? Иртә белән максат куйырга кирәк, нинди гамәлләр эшлим? Бүген шундый намазга мәчеткә барам, бүген берәр туганымны шалтыратып хәлем беләм. Яки анда әнигә кайтып киләм. Бүген әнигә бер атна алаганда продукция алып бирәм. Бу мохтаҗраганда иптәшем бар ие, күрше әбисе бар ие. Аның карын керәп куям. ЖКХ-сын түләп куям. Кич белән инде хисап кылабыз. Шушы изгилекләрнең кайсысын кылдым? Менә бүгенге көндә кич белән хисап кылабыз икән. Шундый изгилекләр булды, шундый гамәлләр булды дип, һәм шушы изгилекләребез күбрәк була икән, әлхәмдүлилләһ, инде өмет бар, кыямәт көндә дә шушы көнебез өчен хисап җиңел булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тазавваду" ди. Тазаввад, ягъни, провизия, припасларыгызны әзерләгез ди. Фа инна харизади ат-тaqва ди. Иң хәерле шушы запас, провизия дигәне тaqвалык ди. Чөнки тaqвалык изгилекне эшләтә, тaqвалык гынахтан тыя. Һәм 9-нчы сәбәп ул һәр даим күңелне диек, җанны диек, калбне чистартып туру. Менә монда безнең шулай бик зур проблема. Безнең анда көнчелек тулган, безнең анда тәкәбберлек, безнең анда минлек, безнең анда мәңгелек дөньяга шушы мәңгелеккә килгән кебек кылану, гел мәңгелек яшәр кебек, бер дә үлмәс кебек. Шушы күңел, калбне чистарту. Чөнки күңелебез чиста, пак булганда гына безнең гамәлләребез дә төзек булачак. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ала ва инна фил джасади мудга" ди. Син тәнебездә шундый бер кисәкчә бар ди, бер орган. Иза салаха салаха джасаду куллу. Әгәр дә ул төзек, сәламәт була икән ди, бар тәнебездә сәламәт булачак ди. Сәламәт калбдә ул зинага да бармый, ул Аллаһка сугыш белән дә чыкмый. Ул харам ризыкта ашамый, харам кәсеп белән дә шөгыльләнмый. Ул мәкерле юллар белән кешелек эшенә дә керми. Әгәр дә инде шушы калбы диек, йөрәге, күңеле, җаны диек инде
Бузык булса, вайда фасадат жасаду куллаху ала ва хия қалб. Әгәр дә инде шушы бузык булса да, аның башка гамәлләре дә бөтен тәне дә бузык булачак. Ул инде қалб ди, күңел ди. Менә диндә ныгыр өчен җил искан сан силкенеп йөрмәсен, безгә инде шушы тақвалыкта, иманда нишләргә кирәк? Нык булырга. Әйткәнемчә инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән. Я муқаллибул кулуб сәббит қалби ала ник. Именно нәрсәгә басым ясаган қалбны ныгыт дигән диндә. Иман. Шушы иман, шушы қалб тыйырга тиеш инде безне. Нәрсәдән? Bütün günahlardan, buzuklıklardan. Әгәр дә ул иманнан нинди файда, әгәр дә син кешелек эшенә керәсең икән, зөлемлек кыласың икән, күрше белән матур муамәлә кыла алмыйсың икән, туганнар белән якыннан матур итеп, туганлык җепләрен ныгытып яши алмыйсың икән, менә шушы иман, шушы дин файда китерәчәк безгә шул вакытта гына, әгәр дә аннан хәерле гамәлләр чыкса гына. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безгә күңелләребезне тагын да сафландырсын ие, пакласын ие, чистартсын иде, һәм диннәр нык булырга язсын ие. Чөнки менә шушы Коръәнне, хәдисләрне, шушы сахабаларның тормыш юлын өйрәнеп, үзебезнең галимнәрнең тормыш юлларын укып, алардан гыйбрәт алып, шушы юлдан барсак кына без диндә нык була алабыз һәм төрле шөбһәтләргә, шәһвәтләрдән үзебезне саклый алачакбыз. Шуңа да менә Аллаһы Тәгалә безгә динебездә, иманда ныклык бирсен иде. Шу динебезнең кадерен белергә, менә бүгенге көндә дә диндә заиф булу сәбәпле кешеләр бик күп депрессиядә. Әйткәнемчә, гаиләдә проблема, менә бу иминлек югала башлады. Чөнки бик борчыла, ничек булыр икән? Иманлы кеше, диндар кеше ул белә. Ни өчен шушы иминлек качты бездән, ни сәбәпле, һәм шушы сәбәпне төзәтергә тырыша ул. Бөтенсеннән таләп итми үзендә. Чөнки белә ни өчен бәла каза килгәнен, ни өчен сугыш килгәнен. Чөнки Аллаһ та хәбәр итә, ни өчен килде, ни өчен бирде. Һәм ул төзәтергә тырыша. Иман диндә булмаган кеше үлгәннән соң нәрсә буласын белми. Нинди этап көтә, нинди сорау көтә. Иманда була син беләсең, син инде әзерләнәсең шуңа. Син бит инде кая барасыңны беләсең икән. Шулай бит адресны әйттеләр, өйрәттеләр, сиңа бит җиңелрәк. Әгәр дә әйттеләр, шунда бар дип, әгәр дә адресын да белмисең икән, син каушыйсың, куркасың, ничек барып җитермен икән, ничек табырмын икән. Иманлы кеше белә. Ни өчен яшәгәнен дә белә, ни өчен туганын да белә, кая барачагын да белә, ничек нәрсә аласын да белә. Һәм ул шушы депрессиялардан диек, шушы куркулардан үзен азат итә. Шушы аятларны, хадисларны укып, күңелендә тынычлык таба. Менә бүгенге көндә дә шушы диндә иманда булып та кайбер кешеләр инде, хәтта мусульманнар да борчыла ашау эчү өчен. Иман әһле белә, Аллаһы Тәгалә аңа язган инде. Бары тик әз генә эшләргә кирәк. Әзрәк тырышырга, шушы ризыгын алыр өчен. Чөнки ана карнында вакытында нинди генә кризислар булмасын, нинди генә афәтләр булмасын, Аллаһ Тәгалә язган икән, 80 елга, 90 яшькә хәтлек яшәргә ул яшәячәк. Дөньяда нинди генә вазгыять булмасын. Всё, аңа борчылмый. Ул борчыла, ничек Аллаһ каршына барам, нәрсә белән барам. Бу дөньясы уже Аллаһ Тәгалә язган. Аллаһ Тәгалә биргән сәләт белән, һөнәр белән ул кәсеп итә, әзрәк кенә инде планнар ясый да, ничек нәрсә әйтергә, әмма калганына инде ул Аллаһка тапшырып эшли. Шулай иманлы кеше ул кайбер кардәшләр инде бик каты теге ниләр белән бик борчылай, менә монда камера куйдылар, монда телефонда тикшерәләр, монсын итәләр дип тоже үзләрен инде нагоняй итәләр, теге куркуга салалар дигәндә.
Яғни дөньяви яктан карыйлар, тикшеләр дип үзен куркуга сала, әмма иманлы кеше әйтә: карасыннар. Миңа мөһимрәк ике якта торган фәрештәнең язып карап торуы. Аллаһ Тәгалә карап, күреп, язып тора дип борчылмый, борчыла ниндидер монда вакытлыча кешеләрнең карап, күзәтеп торуы. Алар бөтен нәрсәне бары күреп бетермәскә мөмкин, бөтен нәрсәне белмәскә мөмкин. Аллаһ Тәгаләдән бит бер нәрсә яшерелми. Һәр вакытта, һәр секундта, һәр минутта нәрсә әйтәсең, нәрсә тыңлыйсың, нәрсә карыйсың, барысын белеп тора. Менә бу мөмкиндә без аның өчен борчылмыйбыз. Без борчылабыз, менә шушы камералар өчен күрәләр, беләләр дип белсеннәр. Син бит закон бузып йөрмисең. Әмма Аллаһ каршына кайту, Аллаһ Тәгаләне күрү өчен без борчылмыйбыз. Менә бу да күрсәтә инде күңелдә заифлек булу, авыру булганлыгы. Шуңа да Аллаһ Тәгалә безгә менә шундый сәламәт калепләр, сәламәт күңел бирсә иде, аңа үзенә генә гыйбадәт кылып, аннан үзеннән генә сорап, аның үзенә генә тәвәккәл кылып яшәргә. Чөнки бүгенге көндә менә тәвәккәллек кызганычка каршы калды безнең малга. Аллаһ Тәгаләдән сорамыйбыз, аңа тәвәккәллек кылмыйбыз, тәвәккәллек кылабыз малга, малгына булса эшлим дибез, онытабыз Аллаһ Тәгаләнең кун фәякун бул дигән әмере бар әле. Чөнки ул гына нәтиҗә бирә ала. Шуңа да Аллаһ Тәгалә менә күңелләребезне һәр вакытта да аның белән бәйләп, аңа гына гыйбадәт кылып, аннан гына сорап яшәргә язсын ия. Һәм менә шушындый мәҗлесләргә һәр вакыт йөрергә Аллаһ та юлларын ачсын ия. Аллаһ Тәгалә шушы мәҗлесләр, шушындый гыйлем алу сәбәпле тормышларыбызны тәгән дә бәрәкәтле кылсын ия. Чөнки Аллаһ өчен күпме генә вакыт, мал сарыф итмә, Аллаһ Тәгалә яхшысы белән күпләтеп кайтарып бирә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә безгә монда Аллаһ сүзен тыңларга килдем дигән 1 сәгать вакыты өчен калган вакытыбызга Аллаһ Тәгалә анда күбрәк бәрәкәт бирсен. Һәм шушындый мәҗлесләрдә хасил булган әҗр савапларны кыямәт көнендә күрешеп шатланышырга һәм Аллаһның рәхмәтенә ирешеп фирдәүс җәннәтләренә кирегә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن